Башкортостанда Кахарман арт-коучинг проекты тормышка ашырыласак, ул яшь язучыларды дәртләндерү яһәтенән булдырылган. Студиябыз кунагы Башкорт дәүләт медицина университеты студенткаһы Әлия Хәбилова ошо проект менән шөгыльләнәсәк. Автор был иртәне безнең менән каршы ала. Хәерле иртә, Әлия. Хәерле иртә. Хәерле иртә, һаумыһыгыз. Һезне күрүебезгә соң күңелдән шатбыз. Сентябрь айында Санкт-Петербург калаһында выше крыши дип аталган Бөтәрәсәй яшьтәр мәгариф форумы узды һәм ошо форумда 400 меңлек сертификат тотканһыгыз. Нимәгә, нисегәрәк һөйләп бирегез әле? Был форум Санкт-Петербург калаһында үтте. Без республикадан 5 кеше барган. Бик күп яшьтәр йыелган, һәр береһе проект менән килгән. Мин ошо арт-коучинг Кахарман проектына сыгыш яһадым һәм был проектта мин башкорт телле яшь язучыларга ярдәм итәргә теләйм. Һәм был тәкъдимем кабул ителде һәм миңа 400 меңлек грант бирделәр. Бuna бұл грант ақсаһы менән кемдер куллана аласак, шуның турында телевизор караучыларыбызга толыграк аңлатып һөйләп бирегез. Әлбәттә, был грант ақсаһы һәләтле яшь язучы булырга теләгән яшьтәргә тотыныласак. Без бөтен республика буйлап 14 яшьтән 35 яшькә тиклем яшьтәрдә ясакбыз. Иң беренче был онлайн платформала обучение үтәсәк берничә этаптан. Һәм был обучениене үткәс, әдәбият белгечләре язучылар уларда өйрәтәсәк. Һәм бұл обучение беткәс булдыларды Өфелә форумда күтәсәкбез. Бұл форумда иң осталары буласак һәм ошо форум үткәс, улар үзләренең хикәяләрен, шигырьләрен йыелма китап итеп сыгара аласак ошо грант аксаһына. Зур эш башкарганһыгыз әле. Үзегез әле сак укып кына йөрөйһегез. Үзегез студентка, нисек һез баһнат иттегез? Гомумән алганда бына ошондай сараларда, форумдарда беренче катнашаһыгызмы, юкмы? Юк, беренче түгел. Димәк, тәҗрибә бар. Бында нисегрәк әзерләндегез? Һөйләп үтегез әле. Мин иң беренче Мәскәү калаһына был проектка барган, монда берәмле ала алманым. Һәм шуннан соң ошо Санкт-Петербург калаһына выше крыша форумга баргайным. Был проект турында мин күптән уйлаганым, чөнки әлеге вакытта башкорт әдәбиятына яшь күстәр килмәй. Был проблема нисектер хәл итүгә карап, был проект язылды һәм ошо проект яшь язучыларга ярдәм итер дип уйлайм. Был проект Кахарман дип атаным, чөнки үз исемдән эшләп бирү кахарманлык дип уйлайм. Һәм инде әсәем Иләшә Кахарманова хөрмәтен әле. Чөнки яшь язучылар әсәем кебек матур язарга өйрәнә алыр дип ышанам. Һез бит инде үдегез медицина өлкәһендә укып йөрисегез һәм һезгә был эш язу эшләре, язу эшләре нисегрәк һезгә ул? Хобби гынамы әллә? Бұл менің хобби. Мен өзім медицинаны бик яратам, медицина университетін бөтәм. Әмма әдәбият миңа бик якын, мен өзім күп укыйм һәм башкорт әдәбиятында дөнья кимәленә күтәргем килә. Һез буласак, балалар табибы, педиатр. Шулай да күңелегез иҗатка тарта, әсәегез билдәле язучы битендә. Дыйм алганда моны һез әйтәһегез әлеге вакытта проблема яшьтәр килмәй дип, аны һез кайдан үзегездән сыгып әйтәһегезме, аралашаһыгызмы дусларыгызмы? Проектты язганда без статистика сыгаргайнык һәм ошо статистика буенча Рәсәй кимәлендә яшь язучылар 18 яшьтән 35 яшькә тиклем 4-7% тиклем генә яшьтәр бар. Башка язучылар, улар өлкән кешеләр. Язырга өйрәтеп буламы икән кешене? Ул һәләт кәрәк түгелме? Һәләт кәрәк, әмма без уларга ярдәм итһәк, уларга әдәбияттың тәртипләрен аңлатып өйрәтһәк, бу процесс шәбрәк барыр дип уйлайм. Шуға өйрәтеп булар. Әйттегез, онда күпме кеше катнашасак? Нисә яшьтән? Без 2 кешегә был проектты әле 2 кешегә был проектты карайбыз, әмма форумга иң осталары 20 кеше генә барып җитәсәк. Һәм уларның да араһыннан һайлап аласак. Әйе. Артабан. Әйе. Бұл арт-коучинг проектының һөҙөмтәләрен без ҡайсанраҡ күрә алабыз? Ул ниндәйҙер китаптар форматында сығамы, электрон платформаламы? Иң беренче онлайн обучение буласак. Октябрь айында башлайбыз, май айында бетәбез һәм май айында форум буласак. Шул форум, был проект былай ҡоролтай һәм Союз писателей ярдәмендә эшләнә. Бөтә булган информация уларның группаларында, сайттарында буласак. Әле үҙегеҙҙең берәй төркөмдәрегеҙ юҡмы? Әле юҡ. Лига молодежной политика группаһында буласак һәм бөтен молодежь группаларында беҙ был информацияны сығарып барабыҙ дип уйлайм. Грант аҡсаһы 400 мең һум, ул етәрлекме бына һеҙҙең проектка?
Әлегә башлап китергә етерлек сөйләйм. Артабан үсәрбез дип ышанам. Бұл проектқа алдан әзірленген ниндейдер хикәяләре булган язучылар катнаша алмый, аңлавымса, һәм вакыт исендә. Бөтә теләгән кешеләр катнаша ала, молодежь. Әмма ошо проект бер ел бара инде, һәм ошо проект вакытында улар үзләренең хикәяләрен язасаклар. Аңлашылды. Зур итеп рәхмәт һеҙгә. Әлия, ысынлап та бик матур эш менән мәшғүлһегеҙ, бик изге эш менән мәшғүлһегеҙ. Буласаҡ педиатр кеше, бына ошондай яҡшы эштәр уҡыған ваҡытта эшләп йөрөгәс бик яҡшы. Беҙ һеҙҙең өсөн бик шатбыҙ һәм ошо студияла йәнә күрешеп, проектыбыҙ шундай уңды, матур булды, ҡатнашыусылар, яҡшы кешеләр килде тип һөйләшербеҙ дип өмөт итәбеҙ. Шулаймы, Дамир? Шулай, әлбиттә, яңы таланттар асыр тигән өмөттә ҡалабыҙ. Беҙҙең студиябыҙҙа ҡунаҡта Әлиә Хәбилова булды, Ҡаһарман арт-коуч проекты авторы. Ул Санкт-Петербург ҡалаһында 400 меңлек грант отто һәм ошо грантты беҙҙең республикабыҙҙа ошондай матур проект ашырға уйлай.